Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Койсы ут яңганын ерактан күреп булам. Шәһәрнең күп кенә светофорларында светодиод тасмалар барлыкка килде. Чаллыда чыршы базарлары ачылды. Яңа ел агачын кайдан һәм күпмегә сатып алырга була? Ustalıklarında yarışalar. Bütün çok isimdeki kamu tüzülüş küliyetinde 5-ci yaş profesyonallar regional çempionatı uza. Katnaşuşçular bilen Elvina Andreva uçraştı. Шәһәрнең күп кенә светофорларында светодиод тасмалар барлыкка килде. Аларны терәк баганаларына урнаштырганнар, алар светофор белән бергә яшел яки кызыл ут булып яктырта. Әлеге үзгәрешләр машина йөртүчеләрнең күңеленә дә хуш килде. Яхшы менә кызылда кызыл яна, улана яшелгә күчкәч, яшел яна. В общем, не шоды. Больше стало, лучше стало. Ирактан күрдеңме? А? Ирактан күренә, не. Сразу внимание обращаешь уже, не, светофор, езжай светофора, внимание не тесен. Конечно, это удобнее, издалека видно движению. И пешеходам, наверное, также. Машина йөртүчеләр беренче автомобиль юлындагы светодиод тасмаларга инде ияләшеп тә өлгергән. Аларны биредә берничә айлык урнаштырдылар. Кыш җитү белән юл хәрәкәте тагында катлаулана, иртә караңгы төшә, кар ява. Алда торучы светофорның нинди сигнал бирүен кайчак шәйләве дә кыен. Светодиод тасмалар барлыкка килүе машина йөртүчеләргә үз хәрәкәтләрен алдан ук уйларга ярдәм итә. Яшел яки кызыл төс хәзер ерактан күренә. Цель у этих светодиодных лент, то есть обеспечение безопасности дорожного движения, то есть и, как говорится, дополнительное украшение, так сказать, города. Все-таки дает красоту городу к Новому году. Монда светофорларны Тынычлык, Ярчылык һәм Муса Җәлил проспектларында күрергә мөмкин. Сөембикә проспектында әлеге тасмалар светофорларның 70%-нда бар. Өлешчә диодлы тасмалар Чулманда да урнаштырылган. Чиратта Мәскәү проспекты. Эшләрне яңа елга кадәр төгүлләргә ниятливәр. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа ел көннән-көне якыная бара. 14 декабрьдән шәһәрдә рәсми рәвештә ылыслы агачлар сатыла башлаячак. Чыршылар сату урыннары гадәттә сәүдә үзәкләре һәм базар яннарында оештырыла. Әмма яңа ел агачын хәзер үк сатып алырга була. Шәһәрдәшләр ясалма яки чын чыршыга өстенлек бирәме һәм аны күпмедән алып була? Бу хакта алдагы сюжетыбыз. Әлеге чыршы базары 65-нче комплекстагы сәүдә үзәге янында урнашкан. Биредә беренчеләрдән булып ылыслы агачлар сата башлаганнар. Монда 2000гә якын нарат. Тиздән бәлки чыршылар да өстәлер дип әйтә эшмәкәр. Biz bu чыршыларны Башкириядан алып кайтабыз. Кичә менә 50гә якын саткан, 3нче көнне тоже шулай. Алып торалар, 31-нә хәтлек сатарга уйлыйбыз. Наратның бәясе 350 сумнан башлана. Ул агачның биеклегеннән тора. Безнең иҗат төркеме оештырган сораштыру буенча шәһәрдәшләр чыршыларны яңа елга таба алуны өстен күрә. Әмма ясалма яки чын агачны сайларгамы монда фикерләр төрле. Yolkalarını менә кичүгә мин вообще каршы. Мен аңа кызганам. Икенче яндар кыналар барсы да урамда була, ничә ел үтә бит алар. Без вообще елка куймыйбыз. Искусственный всё. Яңа елга бер атна калгандарак алабыз без обычно. Әле ул бит куелып бетәчәк яңа елга хәтле. Тере агач сатып алган очракта белгечләр аны ком тутырылган чиләккә урнаштырырга һәм кирәк булган саен су сибәргә киңәш итә. Ул чакта яңа ел агачы хуш исе һәм торышы белән озак шатландырачак. Мәргән Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүтәнчүк исемендәге каму төзелеш көллиятендә яшь профессионаллар төбәгара чемпионатының 3нче этабы уза. Конкурсантлар түбә ябу эшләре компетенциясендә ярышалар. Бәйгенең барышын Эльвина Андрова күреп кайтты. Конкурста 5 егет катнаша. Бәйге региональ булса да, барлык катнашучылар Бүтәнчүк исемендәге каму төзелеш көллияте студентлары. Татарстан өчен металл буенча түбә ябу эшләре компетенциясе яңа. Әлеге һөнәр ияләрен бары тик каму төзелеш көллияте әзерли. Bu компетенция безнең көллияттә генә Татарстанда әлегә һәрбер уку йортына компетенциялар булып бирелә һәм һәрбер колледж шул үзенә булып бирелгән компетенция буенча ярышлар узарга тиеш инде. Безнең колледж хәзерге вакытта по фальцевой кровле үткәрә. 5 регионов, в том числе ваша республика, являются первопроходцами, первыми участниками в развитии этой компетенции. В данном колледже, Камском строительном колледже, подошли очень серьезно к развитию и участию в этом движении WorldSkills по компетенции кровельной работы по металлу. И наш представитель уже вошел в национальную сборную.
Биримне үтәү өчен катнашучылар махсус станоклар кулланалар. Һәр биримне үтәү өчен билгеле бер вакыт бирелә. Конкурсантлар экспертларның җентеклек күзәтүе астында эшли. Катнашучылар инде аскы карнизны эшләп, металл япмалары урнаштырды. Эшләр алдан әзерләнгән түбә макетларында башкарыла. Артем Федотов икенче модуль өстендә эшли. Биримне үтәү өчен 6 сәгать вакыт бирелә. Ну, меня интересовала кровля, работа с металлом. Сначала было нелегко, как бы трудности встречались, много таких соединений, но сейчас уже легче. Бәяләүнең иң мөһим критерийларының берсе биремне төгәл һәм тулысынча үтәү. Экспертлар бигрәк тә материалда сыдырылган һәм бәрелгән эзләргә, шулай ук тоташу урыннарының тыгызлыгына игътибар итәчәк. Призлы урыннар алучыларга алга таба ил чемпионатында катнашу өчен сайлап алу ярышларында катнашу мөмкинлегенә ия була. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шалы электр шилтерләре үзенең ярты гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Шара орган залында узды. Тантананың төп кунаклары энергетика тармагының атказанган хезмәткәрләре һәм ветераннары. Бәйрәм кичәсенә компания хезмәткәрләре гаиләләр белән килделәр. Яршалы электр шилтерләре компаниясында Шибановлар гаиләсенә гомуми хезмәт стажы 130 елга якын. Мы работали, да, дети окончили электрический, сейчас техникум, ВУЗ, и, естественно, пришли к нам. С КамГАЗ энергостроя муж начал, а это давняя организация, потом уже... Там внуки учатся, будут продолжать. Шалы электр шилтерләре инде 50 ел дәвамында Татарстан энергетик алдынгылары рәтендә. Моннан тыш Татэнергоның Шалы филиал федераль проектлары беренчеләрдән булып гамәлгә кертте. Основа – это люди. Это люди, которые сегодня работают традициями, работают семейными династиями. Уже, наверное, третье поколение уже сегодня трудится в челных сетях. Так что мы только благодарны. Так держать. Әлеге һәм башка яңа проектлар Шалы энергетика ветераннары тарафыннан да тормышка ашырылды. Мы же ничего не изменили. Подстанции стоят на тех же местах. Воздушные линии стоят на тех же местах. Потому что те технические решения, которые вы принимали, они были верны. Огромное вам спасибо. Удачи, благополучия, счастья, мирного неба над головой. Юбилей кичәсендә орган залы сәхнәсендә иң яхшы хезмәткәрләрне билгеләп үттеләр. Шалы энергетика тармагының берничә дистә ветераны һәм хезмәткәрләре рәхмәт хатлары һәм бүләкләргә лаек булды. Елның төп бәйрәме якынлашып килә, яңа ел корпоративлары башлана. Әгәр дә сез яңа елны якыннарыгыз, дусларыгыз һәм хезмәттәшләрегез белән кайда билгеләп үтәргә белмисез икән, сезне Мангал Хаус рестораны көтә. Биредә төрледән төрле ризыклар һәм күңелле шоу программа көтелә. Мангал Хаус яңа елны каршы алу өчен менә дигән урын. Новый год скоро. Забронируйте лучшую дату уже сейчас. Новогодний корпоратив в ресторане «Мангал Хаус». Телефон 8 937 572 57 77. ХПК музейгендә Кировтан затлы туннар күргәзмәсе ачылды. Кулай бәядән 500-дан артык төрле эшләнмәләр тәкъдим ителә. Тулырак алга таба. Киров мех ярминкәсендә шәшке һәм нутридан яңа тун коллекциясе тәкъдим ителә. Сайлау мөмкинлеге зур классик тор модельләрдән алып трансформер туннарга кадәр. Биредә карадан алып төрле төстәге туннар бар. Мы давно специализируемся на пошиве норки. У нас давние традиции, в том числе в Кировской области, более 100 лет. Наши модельеры постоянно следят за всеми изменениями в меховой моде, соответственно, совершенствуют свою продукцию. Ярминкәдә 40-дан алып 62-нче үлчәмгә кадәрге 500-дан артык тун тәкъдим ителә. Һәркем биредә күңеленә хуш килерлек кышкы кием таба ала. Бу ярминкәгә килеп үземә шаган товарны таптым. Бик ошады. Мехлары бик әйбәт, фабричный шубалар. Ярминкәдә 30%-ка кадәр ташлама каралган. Шулай ук тунны беренче кертем 24 айга эшләп түләү шарты белән алырга мөмкин. Ярминкә Экспокама күргәзмә үзәгендә урнашкан. Ул иртәнге сагат 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Сату 10 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле шатнасы теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. 14 и 15 декабря в ТЦ «Семья» 24-й комплекс «Кировская обувная фабрика» принимает обувь на ремонт.